2 şobada 1 kiyim, 2 şolkan 1 tiyin. Татар хатынының бар белгәне күлмәк тектерү дә кием. Матур итеп киенгән, үз-үзенә игътибарлы хатын-кыздан да матуррак кем була аласың? Аларга карап без бары тик сокланабыз. Менә мин. Узынрак булган, кыскартырган. Федор Андреев ательесына мин дә зур йомыш белән килдем. Аны Чаллы Юдашкина диләр. Сәнсез. Гөлдәниядә монда икән, исәнмесез? Гөлдәниядә. Яшьләшә башладык әләйме вакытларда. Концертларыңа күлмәкләрне шушында тиктерәсеңме син? Тиктерәм инде, монда да башка җирдә дә алар гына да өлгереп бетәрмен. Бик күп күлмәкләр тиктердем инде. Римма, игрәбездә киләбез, бер кашандагы теге каршы килмиләр, тиз эшләп бирәләр менә сораган. Рәхмәт аларга. Яхшы тегүче табы бик авыр, игрәктә кызларга үзәк хезмәтләр дә күп кирәк. Шуңа күрә кешедә булмаганча кирәк. Әле ул магазинга кирип сөйли башласаң да бик авыр процесс. Караганда гына ай күлмәге матур икән, ямсыз икән дип карау җиңел. Син нишләп йөрисең соң әле Илсия? Кыш җитә бит Гөлдәния, урамда салкын хәзер. Кышка нинди дә булса берәр пальто тиктерергә иде. Ярый алайса, сез сайлагыз. Минем инде тагын эшләр көтә. Ярый, эшләрсең. Эшләр күп, рәхмәт сезгә дә. Я нинди җилләр ташладың монда? Менә теге юлы тиктергән плащ яз көне бик матур булган иде әйме. Менә кыш бит урамда. Берәр пальто уйлыйр инде синең белән, синең киңәштән башка булмый. Нинди фасоннар, нинди тукымалар тәкъдим итәрсең микән? Пальто кирәкме или тун кирәкме? Кыш дигәч инде мин тун күз алдында китерәм. Мин әле онсын теге ныклап берсенә дә тукталмадым, синең киңәшеңә ышанып килдем. Түгел генә уйламадың. Әйе. Шулай да синең теләкләреңне искә алып башларга кирәк эшне. Кыш булгач инде ул мехлы да киясе киләме? Җылы булсын. Алайса мин тәкъдим итәр идем мех белән тегелгән күн пальто. Күннән эшләнгән, настоящий итальянский күн. Мехны инде үзең сөйләсең, канадский бар, финский, итальянский, безнең үзебезнең Россиядә эшләнгәннәр дә бар. Әйе. Норка үстенрәк күрәсеңме, узынрак йонлы мех үстенрәк күрәсеңме, кайсы күңелеңә? Миңа калса узынрак мехлы матуррак булмасмы? Узынрак мехлыдан менә монысы Чернобурка дип атала, огневка яңа фасон. Төлке, менә бу төлке Канадада эшләнгән, безнең Россия төлкеләре серая төстә була, ә бу огненный рыжий шитил меха. Любой төс писес алып кайтырга була. Шуңа карап инде материалын сойларбыз күнне караңгы төс тәкъдим итмим. Тәкъдим итәрем мин сиңа ошаграк төсләрне кара төстән инде туйдык. Кара төсне үзендә яратмыйм. Хатын-кыз буларак ошаграк төстәрдә итәрем. Менә булар бөтенесе дә күн. Менә моны кеше беренче тапкыр күрә, бу яңа эшләнеп чыгарылган яңалык. Шул пальтога мин тәкъдим итәрем сиңа шушындай шелтәр итеп эшләнгән күннәрне ничектер отделка ясарга беләнсең башта. Решаться ителгәчне бөтенсен обдумаем. Решим нинди фасон, нинди отделкалар үстәп, нинди бик интересный кешедә булмаганча әйбер уйлап табар идек, мин сиңа шулай киңәш. Мондыйларны син каян таптың, бик матур шелтәрле? Буларны йөрим, Мәскәүгә йөрим, Казанга йөрим, Түбән Новгородка йөрим, выставкаларга менә иртәгә бер көнгә чыгып китәргә торам. Мәскәүгә ВДНХ-га выставкага, международная выставка кожа, меха, текстиль. Йөрим, эзлим, табам, сезнең өчен тырышам. Кызыксынам, сезне матур итеп киендерәс килә, матур итеп күрәс килә. Әле менә монда бик матурын күрәм мин. Менә бу тоже яңалык. Кашемир пәтәләр бик модада бит инде хәзер. Бик югары бәяләнә. Бу чын күннән эшләнгән кашемир дип атала. Үзе шулай кашемир качествосына йомшак, җиңел һәм җылы. Моннан үзеннән тулысы белән тегәргә була. Кешедә булмаган шәй бер була. Бик шулар булмыймсың? Юк. Менә булары инде тоже яңалык, яңа гына чыккан товар. Италиядә эшләнгән шулай ук. Бу инде Зеланд тересе самолет дип эшләнгән. Зеланд тересенең бәясе, үзегез беләсез, бер тире уже $1000 да артып китә. Бу сарык тересеннән эшләнгән Зеланд тересенә ошатып, бермә-бер өчсез һәм сыйфаты шундый. Сарык тересеннән эшләнгән? Сарык тересеннән эшләнгән.
Әміне нешек айырырға мүмкін енді шынынан? Шынынан аны специалистларына ойырайын. Аңлашылды. Сені йылан терісінен киінген деп ойлай Мен шақырайын. кибітке барып сөйлем екен, йылан терісінен деп сатып алам Алдап енді. сатырған ама бұл. Алдап сатырған. Мүмкін нәр олайсайын. Қышқы пальто болғаш бүтін оның іші де жылы болырға тиіш. Әйе. Обычный подкладкына қойғанша міне мехтан ішленген подкладтар демек итәрінің бұл Түркияда ішленген сарық юны, тарқалған сарық юны. Өзі жеңіл, өзі жұмшақ. Жеңіл болсын. Hem de жұмшақ та жеңіл де салада болар деп шанамыз. Міне мұнысы юқара тарқалған бұзау юны, бұзау терісі. Мұнысы юқара. Мұны инде не то что подкладкаңа даже үст киім етіп френч деп жібергенде де бик матур етіп шығады. Түслі варианты да бар. Зебра формасында. Мұнда жоқ мұсың? Жоқ. Мұнда жоқ. Зебра формасында хочешь ма, леопард формасында хочешь ма, түслі вариантлар да бар. Әміне бұларны сен нешік соқлайсың сың? Күйе көбелектері де бар бит әлі. Сен бит ezgini алып қайтмайсың, көплеп алып қайтасың. Орақма, шетел продукциясы ол киеден де соқлана уже шкертілген. Кие құнмайды, бірінен де қорқынышы да жоқ. Мен сені сізден үсті ұзынлықта белли етіп ішленген пальтода көрем. Сенің фигуруматор позволяет. Шулай мех біле безелген болсын ол пальто. Hem mine мұндай детальдар бұларға тейіштір деп ойлаймын. Қазір тезгіне мен саңа фасонымыз әйте әлмейм әлі, ойларшырбыз, кеңешірбіз, ресімен йосарбыз. Өзіңнің де дәрдемлеріңді Үстеп кіртірбіз. Әр хәлде базарда сатып алған әбір болмас, сендегіне бірден бір экземпляр бұлар ол шәһәрдер етіп шанарыз. Қойда ересің енді сенелсие, күтті арып біттім. Өзің балық ризығы үйретелі дейдің, ясарға, өзің әлі қойда ересің. Енді мен әзірленіп те біттім, енді ясый да башладым. Мен бит пальто тіктірілге бардым. Eskizларын сызғаладық, сойладық. Тіктіруші янында ердім, мен өзіміздің шаллы юдашкенінде болдым. Менейсия, мен бүгін яшешелер білән балық әзірлерге тәқтим етем. Ол бик тез әзірлене тұрған ризық, шуның үшін ол қонақлар келгенде, қонақлар бұсақада деп атала, оны бик тез генә әзірлерге була. Оның үшін менә қызыл балық, біздің мында горбуша балығы, оның филесі. Шушы горбуша балығы янына керек булачак сыр, яшелчәләр, яшеллек, бәрәңге, майонез. Хәзер инде аны порцион кисәкләргә тигез итеп, матур иттереп кенә кискәләп чыгарга кирәк. Шушы киселгән балыкларны хәзер 10-15 минутка маринадка куярга кирәк. Менә шушылай матур иттереп аны шушы савытка салабыз, тирән савытка. Тәминчә тоз, брыш салырга кирәк. Хәзер менә шушылай иттереп лимонның суын сагабыз. Biraz инде бутап, әкрен генә өстен каплап куеп торабыз. 10-15 минуттан безнең балыгыбыз әзер булачак. Балык маринадланган арада инде хәзер аңа кирәк булган яшешәләрне әзерлибез. Әле бу арнада туй алып барырга чакырмадылармы соң? Чакырдылар инде, чакырдылар. Менә җомга көнне кафеда, Эмиль дигән кафеда тагын туй алып барырга кирәк булачак инде. Мой өстенә инде төбе тагында ныграк тәмлерәк булсын өчен без менә панировочный сухари сибәм. Хәзер инде монда балыкны тизәргә була. Хәзер һәрбер балык кисәгенең өстенә менә шушы кыздырылган суган белән кишерне куеп чыгам. Мәктәптә ничә ел эшлисең инде? Мен инде мәктәптә 30 елга якын эшлим. Үзебезнең менә бу 54-нче гимназия ачылганнан бирле хәзер 21 елдан артып китте. Шушы үзебезнең комплекста 54-нче гимназиядә 21 елдан артык эшлим. Хәзер инде 3нче катлам, хәзер шуның өстенә сыр сибеп чыгарга кирәк була. Хәзер инде майонез гына саласы калды. Балыгыбыз әзер. Хәзер инде 20 минутка духовкага тыгып куям.
хәзер мин шаурма дигән тиз генә бер салат ясап алам. Чөнки монда бит инде бәрәңге дә бар, балык да бар. Аның янына күбрәк яшелчәләр кирәк була. Шуңа күрә бу шаурма дигән салат ул бик тик әзерләнә. Яшь шундый савыт алып, аның уртасына тауык ите салына. Менә шулай итеп мин аны айырып куйдым. Тауык бутын пешереп, менә шулай итеп җипселәргә мин аны айырып әзерләп куйдым. Ул булачак уртада. Без инде алдан ук әзерләнгән морковча. Хәзер һәр кемнең бакчасында кыяр, помидор бар, кишер бар. Бөтенесе дә инде үз бакчаңнан булган ризыклардан моны әлбәттә бик тиз генә, җиңел генә әзерләп алырга була. Путин премиясы алдым. Россиянең иң яхшы укытучысы исеменә лаек булдым. Хәзер менә бунда инде помидорны куябыз. Яшеллек сибәргә кирәк үстерә. Салат әзер. Балыгым әзер. Алырга була. Менә хәзер һәрбер кешегә инде салып бирергә була. Кунаклар булсага да дигән балыгыбыз әзер. Инде кунакларны каршы алып, менә шулай итеп аларны сыйларга гына кала. Бәхет кышын ташлап китмә, син сайра минем өчен. Күрәсеңме йөрәгемдә яңа мәхәббәт хисен. Түгел дәйресез кызлар, алтын балык йөзә диләр иҗатның күлләрендә. Хоу! Шатлыкларым жанга сыймый, балык ширткән көннәрдә. Балык ширткән көннәрдә. Шәп, түгеллек безнең дивиз инде ул. Түгел булсаң, барышын да вакытында башкарып була. Шакырган урынга бармыйча калырга ярамый. Бигрәк тә мондый егетләр каршылаганда. Синең бит Сиринадың гына да ни тора? Захир, без сиңа зур йомыш белән килдек бит әле. Менә безнең кулга шундый матур бер алтын балыклар турында шигырь килеп эләкте. Җыр язырга иде. Моны бары син генә булдыра аласың. Карап кара әле. Уңышлар телим сезгә, Гөлия, Лениза, Илсия. Күңелләргә хуш киләсез. Йөзләрегез нур сибә. Моны ки саларга була бит. Захир, сез бүгенге көндә кайларда йөрисез? Ниләр эшлисез? Нәрсә белән шөгыльләнәсез? Бүгенге көнне мен кызлар өйдә, менә яңа гитара алдым. Быел Сабантуйдан Мәскәүгә барып, специально укытаны алам. Бик яхшы, матур, профессиональ гитара менә бу. Минемчә дә и артистлар яраталар, менә гитаристлар. Мондай гитара булган чагында җыр үзе туа. Бу яңа гитарада бер яңа җыр туарга өлгердеңме әле? Сез килер алдынан Бәхет кушым дигән җырны эшкәртәдер мен аны. Соңгы вакытта син Ринат Ибраһимовның төркемендә идең. Хәзер Мәскәүгә нишләптер бик сирәк барасың ахры? Сирәгрәк. Барыбер без Ринат Ибраһимов белән дуслар, иҗат дуслары. Сентябрьнең алдагы көннәрендә звонить иткән иде. Мисене тагы инде көз чакырырмын. Белмим кайчан, аның студиясына барып, инде татарча альбомны әзерләйбез Алла берсә. Советлар Союзы заманында иҗат иткән коллективыгыз Саксык исемен йөртте. Барыгыз да Чаллы егетләре. 90-нчы елларда туган әлеге төркем ул инде бик данлыклы төркем иде һәм дөньяны шаулатты. Беренчеләрдән булып татар җырларын сез чит илләрдә күрсәттегез. Һәм инде халык җырларын рок аранжировкада эшләтүче дә сезнең коллектив иде. Хәзерге вакытта инде әлбәттә һәрберегез үз эше белән шөгыльләнәдер. Саксык та инде тарихта гына калды. Шулай да аралаша аласызмы, күрешәсезме? Саксык егетләре алар икесе Мәскәүдә, даже 3 Дима, Нижний Новгородта, Ринат Гатауллин барабаннарда, аның үзенең төркеме бар, Мәскәүдә җитәкчебез Марат, ул дини юлында. Безнең шыр балалары бит инде барысы да Ласковый май белән үсте. Һәм менә шулай ук күптән түгел генә әле Ласковый май төркемен яңадан сәхнәгә күтәрергә дип шундый сүз белән чыктылар, әйме? Сезнең дә Саксык
төркемен яңадан сәхнәгә күтәрәсе килмиме? Булай мин үземнең йөрәгемдә йөртәм, бер егетләрне чакырып, бер концерт куйсым килә. Сез бит әле Англиядә Ливерпуль сәхнәләрендә гөрләттегез, шулай бит? Ливерпульдә булдык 4-нче елда, бердән-бер музыкантлар Beatles төркеменең сәхнәләрендә, алар уйнаган, иҗат иткән ниләрендә безгә менә Худай насыйп итте, катнашып җырладык. Ошады аларга. Россиядән бер төркемдә булмаган иде, безне сразу проектка тыктылар алар. Максат куйдык, бер елда менә шул проектны эшләп, Beatles клубларында эшләп, Мәскәүдә, Мәскәү клубларында шулай тәкъдим итеп, ел беткәч, Ринат Ибрагимов мине чакырды үзенең проектына. Пока икегезгә менә мондай бүләк бирәсем килә. Менә яңа җырлар монда. Айлы төндә иркән, килдем бакчагызга. Чәчәкләрдә серле моң тамам. Тәрәзәңә багып, өзлеп кірфіп қақмый, сине көтәм иркән, жан яна. Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember I'll always be true. And then while I'm away, I'll ride home every day. And I'll send all my loving to you. All my loving. All my loving. All my loving. I will send to you. Siz kızlar, алтын балыклар, ең бірінші Татарстанның ең бірінші Beatles яратушылар төркеме.